Хайран гына эзләргә туры килде. Иптәш җегетләр аркылы шундай интернеттан куярга булдык менә шушы установканы. Артык авыр да булмасын, һәм машинадан әйтик 1 тонна җекне, 1 тонналы кальцаны инде менә полторушка инде ул. Шуны хотя бы 5-6 метр машинадан куясы килгән иде. Һәм менә шушы 5 тонналы установкага тукталып калдым. Бүгенге көндә менә установка куйдык. Килдем, карадым, бөтенесе тәртип шикелле. Җегетләр матур гына каршы алдылар. Мин дигәнчә эшләделәр. Казанда оешмалар бар. Бәяләре төшли торган дип әйтик. Сораша торгач, миңа Илнур бирде 2 җегетнең адресын. Мин аларның берсе белән инде күрешеп, сөйләшеп, ул миңа эшләтеп күрсәтте. Эшләр бүгенге көндә нормально. Чагыштырып карасам, бүтән төрлеләр белән артык кыйбат түгел. Установка запас ныклык белән эшләнгән. Арттагы тәпиләре бар. Ул инде андый установка, 5 тонна установка өчен запас ныклык бирә.